Чираттагы котлау хатын без, матур яшь парлар. Бары бер ел гына элек туйларын гөрләтеп уздырган Тухбатуллиннар гаиләсенә, Денис Фәнисович һәм Әлфия Вилевнага юллыйбыз. Аларны бер еллык гүзәл туй көннәре белән, ихластан әти-әниләре, Фәнис абый һәм Адилә апа, Вил абый һәм Надия апа, апалары Фәрдәнә һәм энеләре Динар котлыйлар. Кадерле балаларыбыз, 3 август көнне сезнең бергә гаилә буларак гомер итүегезгә 1 ел тулды. Шушы матур тантанагыз белән сезне без тапшыру аркылы котларга булдык. Бүген дә сезгә карап, без сыкланып, күзләр тимәсен иде берүк дибез. Сезнең күзләрегездә һаман шундый ук мәхәббәт ялкыны яна. Я Раббым, киләчәктә дә шулай илфәт мәхәббәттә, хөрмәттә яшәгез. Бу дөньяның ямен, тәмен татыгыз. Сезгә карап бары горурланыйк без. Һәм дә инде безне бәхетле итеп, оныклар бүләк итүегезне көтеп калабыз. Без сезне бик нык яратабыз. Кирәк вакытта ярдәм кулы сузарга хәзер булып торабыз. Олы җаваплылык тоеп, яңа гаилә кырдыгыз. Күз тимәсен, Субханалла, бик пар килеп тордыгыз. Йөзегездән чагыла бүген иң бәхетле көнегез. Бер-берегезне яклап, саклап узса иде гомерегез. Сезнең өчен кызарырга туры килмәс тә безгә. Иң изге теләкләр генә телибез үзегезгә. Күз карашы белән тоеп, ярты сездән аңлашып, сабыр итеп, юл куешып, бер-берегезне санлашып, олыларны хөрмәт итеп, кешеләрне яратып, яшәгезче үзегездән тик җылылык таратып. Ак бөркәнчек, кара костюм, ир һәм хатын итсә дә, үзегез сабый үстерер көннәрегез җитсә дә, әти-әниегез өчен сез һәр вакытта бала, алар сезнең иң бәхетле булуны теләп кала. Кадерле Әлфия һәм Денис, туй көнегез белән котлауларга без дә ихластан кушылабыз. Һәм бриллиант туйыгызга кадәр бер сулышта яшәвегезне теләп калабыз. Бәхетле булыгыз.
Ой, иншалла.